Халык сәнгате һөнәрләренә өйрәтү мәктәпләрдә белем бирү программасының бер өлеше булырга мөмкин. Бу хакта Татарстан Республикасы рәисе каршындагы Мәдәният һәм сәнгать советы утырышында хәбәр иттеләр һәм тармакны үстерү концепциясын тәкъдим иттеләр. Татарстан рәисе каршындагы Мәдәният һәм сәнгать советы утырышының төп темасы татар мәдәниятенең үзенчәлеге. Аны саклап калуның иң яхшы ысулы халык касапларын торгызуында. Элек республика территориясендә алар 35-тән артык иде. Ә хәзер 11 генә. Нам нужен индустриальный парк. Если производительность труда не будет, если не будет оборудования, которое там будет облегчать работу, ускорять там, повышать качество, ничего не получится. Бу проектны үз канаты астына Элара Шейхи дә алды. Аның брендында беренче урынны милли бизәкләр ала. Мондый моданы республика дәрәҗәсенә чыгарыр өчен районнарда арт өстәхәнәләр булдыру идеясе тәкъдим ителде. Bu tarmaqda ciddi özəlişlər Komünist Partiyasının 15-ci sezondan sonra ustalarının uyuşkan yetiştirinin üstü şıllarlarına beylərə veya qarar negizində 1929 yılda kooperativ aktivlər vaqıqa kilə şunun bişisi qazında olar, birisi Alşa rayonunda. Моннан тыш халык сәнгать һөнәрләре тиздән мәктәп программасының бер өлеше булыр. Ә торгызылырга тиешле кешеләрне Казан халык касаплары техникумларында үзләштерәчәкләр. Мәсәлән, Чабакса чүкүе. Безнең киләчәктә менә әлбәттә бик эшләребез күп әле. Әле безнең һөнәрләрне, татар мәдәниятен, һөнәрен, сәнгатен күтәргә безнең әле алдыбызда бик күп эшләр, максатлар, аны күтәрәбез. Дәүләт ярдәмен халык касаплары бизнесы өчен дә уйлап таптылар. Татарстанда 1000 ярымнан артык эшче эшмәкәр. Әлеге бурыч эшләнмәләрне маркетплейсларга чыгарырга ярдәм итәр. Проектны тормышка ашыруга 5 ел бирәләр. Искәндәр Гамалдинов, Диана Дасаева, Альберт Сафиуллин, Татарстан яулыклары.